Бізде бит ауызың тулы қарақан болса да түкірме. Балалардың стрессажда басып тұрасың, һәм асқа қарайсың, һәм ойлайсың. Әміне қазір бір адам ясасам нәрсе болар мекен. Сен ойлай башлайсың, неужели сен шундай. Гүл булмаған әйберне әйтәләр икән. Сен бит инде әйтегез деп утыра алмыйсың. Ие дип тә әйтсәң ярамайды, юк дип әйтсәң дә ярамайды. Айрылганда гел ике кешене гаепле, әлбәттә. Иң свежий гайбәтләрдән. Просто паблик ачты. Кызлар 80 комментарий. Без бергә. Һәм илһамландырган кызлар. Күрдегезме? Без бәхетле булырга лаек. Утыз, 40, 50. Сәлам дуслар, минем исемем Венера Аитова, сез татар хатын-кызлары өчен беренче подкаст карыйсыз. 30, 40, 50. Минем белән гадәттәгечә искиткеч компаниям. Ул да булса Татарстанның халык артисты Зөлфия Валиева. Һәм безнең иң төсле башыбыз, ул да булса биюче, блогер Гүзәлия Хөснетдинова. Һәм тапшыруның авторы искиткеч журналист, искиткеч шибәр ханым һәм безнең иптәшебез Венера Аитова. Рәхмәт. Красотка. Кызлар, бүген без шундый кызыклы теманы алырга булдык бит әле. Гайбәт турында сөйләшәбез. Гайбәт. Иң элек үзегезгә шушы сорауны бирим әле. Үзегез турында ишеткән иң тозсыз гайбәтне искә төшерегез әле, кызлар. Мин имештер кияүдә булганмын, имештер мин аерылганмын иргәш. Моны минем әнием, Тәлгатның әнисе, минем кайнанама авылда кибеттә сөйләгәннәр. Анда бит инде бөтен яңалыклар, анда бөтен яңалыклар. Карале, әбе бит инде 25 ел узгач, без бит инде бергә Тәлгат белән 25 ел мин кияүдә. Карале, синең малаеңның хатыны дигәннәр әле. Киленең түгел, хатыны элек ирдә булган, баласы булган. Синең малаың шулай алганмы Зөлфияне? Ирдән аерылып килгән малаеңа бала белән дигән. Тузга язмаган хәл. Җәмәгать, мин ирдә беренче тапкыр һәм бер тапкыр кияүгә чыктым. Минем Тәлгаттан 2 балам бар. Һәм менә мәрхүм энемнең Динар исемле кызын үстерде. Тәлгат һәм мин икебез бергә. Шул гына. Гайбәтләүче абы исәмсең инде ул. Белмим. Апамы кибеттәгеләргә сәламнәр җиткерәбез без шулай ук. Мин үзем турында гайбәткә килгәндә, менә үзем сорау бирәм, әле уйланмаганмын да. Мөгаен телевидениедә эшләгән вакытта күбесенчә минем фамилияга бәйле булгандыр, кызлар. Мин Иванова булгач, гомумән татар авылында үстем. Безнең ничектер үзебезнең Ивановлар формасында ничектер кабул ителде, мин аны сизмидем. Татар авылында үзебез татарча сөйләшәбез. Минем әтиемнең әтисе Арсентий бабай Крешин булган. Шуңа күрә аннан калган фамилия булып чыга инде. Шуннан килгән фамилия. Һәм зур проектлар бирә башлагач язганнар иде. Менә соңгысы истә калганы. Ивановадан тыш мондай зур татар проектларын алып барга кеше юк микәнне соң татарда дип язылган иде. Ә ул шундый кыенлык белән бирелгән иде миңа. Шул кадәр үзең генә фанатларча эшләп йөрисең аны татар халкына дип. Ә сиңа шул татар халкы яза Ивановлар. Бу беренчесе, мөгаен менә шул булгандыр. Ну Иванов белән бәйле минем башка темалар да бар. Оныттым син Иванов икән. Син Аитова фамилия шул хәтле әйбәт. Рәхмәт бит кызлар. Иванов икән. Еш кына мине хәзер Венера Ивановна дип йөртәләр. Венера? Бөтен кешенең исендә бар, ниндидер теге Иван бит бар иде дип кенә истәтәләр. Гүзәлия синең Минем хакта инде элек-электән бик күп сөйләделәр, бик күп шәйнәделәр дигәндәй, хәзер дә язып торалар. Аллага шөкер, языгыз. И менә элек менә кичкенә вакытта мәктәптә укганда 8нче класста мин бер җегет белән аралашайым.
Біз достар шағана инде күрше ауылдан ел. Ишел күрше ауылдан болған жігітке минем турыдай болған егітлер әйткенләр, ул кыз бит йоклап йөри дип әйткән. Әйткәннәр. Бу миңа шалтырата, шуны әле теге бер карасаң ул дөрес эшләгән, миңа шалтыратып. Миңа шалтырата, сорри, ник син йоклап йөрсеңме башка егетләр белән дип. Мен инде мен куелып төштем инде тотынып җыларга. 8 класс күз алдына китте. Мен әйтәм, инде йоклап йөрү инде какой монда берне күргәнем дә юк. Мен әйтәм, юк, мен шунда җыладым инде, аңа аңлаттым инде. Хотя хәзер мин аңлыйм. Акланасы юк, әйтәсе юк. Кеше барыбер ничек бар шулай уйлый, кешенең мнениесе үзгәргән может. Кеше синең белән танышканнан соң опять-таки сине башка яктан ашарга Әле мөмкин. аклана башласаң, әйтәчәкләр. Әнә бит аклана күрәсезме? Значит, гаибе бар моның. Менә шул вакытта мин соңгы тапкыр җыладым дагын, башка бер качандагын гайбәт сөйләсәләр дәгән итмим. Менә күрше егете дә миңа әйтә иде инде. Сине гөр сөйлиләр, ләкин берсе дә доказать итә алмый. Кая синең нинди миңең бар икәнен дә белмиләр бит алар, сине төрле шай сөйләп бириләр егетләр дип әйтә миңа. Демәк, әгәр дә синнән әлеге кеше өстенрәк, матуррак, акыллырак, тырышрак булганрак икән, гайбәтче менә шундый кеше турында гына сөйли. Үзеннән начаррак булган кеше турында түгел, ул һәр вакыт үзеннән алда булган кеше турында һәм гадәттә килеп чыга, аның артында сөйләгән кебек килеп чыга бит инде. Аркасына төкереп барган кебек. Аркасына төкереп Синең турында сөйлиләр икән, димәк син алдан барасың. Ну, аның уңай яклары да бар икән, шуларның берсе гайбәт сөйләгән вакытта, гадәттә хатын-кызлар, ир-атлар арасында да бардыр инде гайбәтчеләр, алар сөйләшкән вакытта стресс дәрәҗәсен киметәләр икән. Бушаналар, алар рәхәтләнеп китәләр. Кемнәр турында да сөйләгәндә, Аларга сәламәтлегенә файдалайдыр ул. Демәк, алар өчен релакс. Башка төрле релакс тапмагач, демәк, кешеләр менә шундый форма Аннары табалар. үз тормышында ниндер вакыйгалар булмагач, Әйе. үз тормыш белән яши алмыйлар. Кеше тормышы кызык. Шуны шәйнәргә кызык. Әле Шул менә дәрәҗәдә күңелсез булырга тиеш, алар сериал кебек синең тормышыңны күзәтәләр. Әле менә әйтәсе бит кеше сүзе кеше үтерә диләр инде. Менә безнең үзебезнең авылда булган бер ситуацияны сөйлисем килә. Теге исемләп нәрсәләр әйтмим. Короче, безнең бер олы яшьтәге абый асылны бүлде. Шул асылны бүлгәннән соң аның малае бар, шул күршеләре чыгардылар гайбәт, аны малае асып куйган дип. Асып куйган дип, шуны шу иттеләр, күперттеләр, теге шул кешеләр инде борчылып бирделәр, теге үз әтисен асып куйган дип сөйләгәннәр ишендә. Бу теге шул гайбәт чыгарган кешеләрнең, шул хатыннарның дип әйтегәндәме? Үзенең мушыгы да асылны бүлде, баласы да асылны бүлде. Әйтәм, менә дагнала вот это. Менә шуңа күрә Алла сакласын, куркырга кирәк. Сүзен күфер кайта диләр, мен Алла шикәр сакласын. Әйтәм, менә шундый нәрсәне уйлыйм да, шундый куркыныч булып китә. Мин башы кешене не осуждаю, да нитмим дә. Әйтәм, никогда не говори, никогда. Үзеңнең башыңа төшерергә мөмкин. Шуңа күрә кызлар хәзер беләсезме, ул гайбәтне файдага да әйләндереп була икән. Аны психологлар сөйли. Гайбәтне ничектер үзеңә таба, тормышың уңай җайлансын өчен, сиңа файдалы булсын өчен шулай итеп гайбәтне әйләндерәләр икән. Ләкин мин ничек эшләгәннәрен белмим. Бәлки безгә психолог әйтер, шулай бит. Безгә психолог аның турында бәлки әйтеп китер хәзер. 30-40-50. Шуннан да бик кызыклы тема күтәргәннәр, кызларыбыз, гайбәт темасы. Миңа калса, бу тормышта бер генә кеше дә әлеге тема белән, гайбәт белән очрашмый калмагандыр. Әйдәгез әле, шуннан да белгечләр фикере буенча гайбәтнең төшенчәсенең әйме асылын, ул файдалымы, начармы, менә шул якларын билгеләп китик әле бергәләп. Һәм инде әлбәттә гайбәт белән очрашкан, үзе турында гайбәт сату белән очрашкан кешеләргә ничекләр карарга соң менә бу моментка һәм инде аның белән ничек көрәшергә шул турыда да берничә фикер әйтеп үтербез. Гомумән гайбәт дуслар әйме ул әйбәт гайбәт. Аның атамасы бик күңелгә авыр тоелса да, чынлыкта исә аның асылында бик яхшы әйбер яткан. Әгәр дә игътибар итсәк тарихка, гомумән гайбәт сүз йөртү, сүзне тапшыру, ул инде әлбәттә телефоннар булмаган, язмалар булмаган вакытта барлыкка килгән бер усул. Димәк, сүзләр йөртү, мәгълүматны тапшыру усулы буларак кулланылган ул. Хәзерге вакытта инде без ул берникадәр
искелек калдыгы булса да, тарих буенча күз салгандаймы, хәзерге вакытта ул кеше сөйләү, кеше турында ниндидер фикереңне әйтү кебеккә әйләнеп калды. Әгәр дә без аның һәм файдалы, һәм начар якларын әгәр дә карасак, гайбәт чыннан да гайбәт сөйләүче өчен бер яктан файдалы да хәтта. Мәсәлән, гайбәт сөйләүче, кемнедер сөйләүче әйме, ул вакытта сөйләү вакытында киеренкелектән арына, стресстан дип әйтәбез инде, арына, аны инде безнең галимнәребез әллә кашан исбатладылар. Гайбәт сөйләү вакытында кешенең организмда булган киеренкелек китә. Ул үзен җиңеләеп, бушанып калган кебек хис итә. Менә шушы гайбәт сөйләүне әле күп кенә әйтергә кирәк, эре компаниялар үзләренең ниндидер маркетинг алымы буларак та кулланалар. Гайбәт сөйләү берникадәр киеренкелектән азат итсә, икенчедән ул коллективны ныгыта һәм туплый да икән әле. Күрәсезме? Димәк, кайбер җитәкчеләр коллективны тагы да ныгытыр өчен, тагы да туплау өчен махсус гайбәт чыгарган чаклары да бар икән. Шул ук вакытта гайбәт, әгәр дә без соклану һәм кешегә шул кадәр шаккату аша карап, аның турында сөйлибез икән, безне ул рухландырырга да сәләтле икән гайбәт. Менә мәсәлән, мин бер кемне уңышка ирешкән кешене сөйлим, һәм шул хәтле аның белән рухланам, аның белән сокланам, һәм минем дә шундый буласы килә. Шул ук вакытта, мәсәлән, начар гамәл кылган кешене сөйлибез һәм алай булмаска дигән мисал һәм үрнәк алабыз икән. Димәк, гайбәттә дә бар әлбәттә инде уңай яклары. Гайбәт сөйләүчеләр өчен уңай яклары. Гайбәт сөйләүчеләр өчен тискәре ягы, дуслар, беләсезме, без бит әле ниндидер кара көнләшү белән, шундый менә дигән шундый ичке бер киеренкелек белән дә гайбәт сөйләргә мөмкин без. Бу очракта безне бик нык түбән вибрацияләргә алып төшә. Кеше табигате белән югары вибрация заты. Гайбәт сөйләү вакытында, менә аны русча әйткәндә сквернословие диләр, начар итеп кешене сөйләгән вакытта без түбән вибрацияләргә төшеп китәбез. Һәм ул безне ичке халәтебездән, ичтән дип әйтәләр, изнутри, ул безне җимерә башлый. Менә ничек, әгәр дә без уңайын гайбәтнең дип әйтәм инде кулланырга телибез икән, ул безне үстерә. Әгәр дә инде без аны тискәре якка кулланабыз икән, ул безне җимерә. Менә шундый гайбәт сөйләүче өчен дип әйтәм инде, шундый ике ягы бар аның. Кызганычка каршы, икенчесе менә нәкъ кешедән көнләшеп, аның турында ямьсез сөйләү, аның турында әллә нинди уйдырмалар, ялган мәгълүмат тарату, үзенекен кушып интерпретация дибез, үзенекен дә кушып кешеләргә сүз тарату очрагы ешрак. Һәм менә шундый икенче очракка бара кешеләр, кемнәрнең үз тормышлары барып чыкмаган, үзләренең тормышларында аларга кызыклы әйбер юк, алар кеше тормышы белән яшиләр. Нәкъ менә шушы икенче очрагы дип әйтәм, негатив, тискәре очрагы белән сез очрашканда нәрсә эшләргә соң? 30-40-50. Гайбәтнең бит ниндидер менә шундый җиңелчә формада булырга мөмкин. Көлешеп алабыз, нитәбез, ул чыннан да куркыныч сүзләр, шаяру формасында. Ул менә куркыныч хәлләр дә булырга мөмкин. Кешенең тормышын хәл итә торган, тормышын бозаучы, я булмаса кешене битереп ташлый торган гайбәтләр дә булырга мөмкин. Әлбәттә, монда төрлесе булырга мөмкин. Әмма бүген безнең тапшырубызга килгән кунагыбыз, ул миңа калса, аның төрле формаларын ишеткәне бардыр. Һәм аның инде төгәл генә әйтергә була, ташбаканыкы кебек үзенең аларның артларында бар бит, менә шундый панцирь дип аталган, саклый торган ташлары. Менә шуның кебек аның инде аларга карата иммунитеты да бар кебек. Хәзер үзеннән дә сорарбыз әле, үзе турында иң тозсыз нинди гайбәт ишеткән бар икән аның. Әйдәгез әле икенче өлешкә күчик. 30-40-50. Безнең дусларыбыз Надежные руки күп профильле клиникасы. Надежные руки медицина төгәллеге белән сәламәтлек һәм матурлык сагында. Пластик хирургия, травматология һәм ортопедия, флебология, төгәл диагностика һәм медицина лабораториясы, тар белгечлек табиблары консультациясы. Үзәктә ашыгыч ярдәм күрсәтә торган түләүле травмпункт эшли. 12 ел эчендә хирурглар 257 меңнән артык операция үткәргән. Биредә штатта 40-тан артык тәҗрибәле белгеч эшли.
Надежный руки клиникасы сезнең сәламәтлегегез һәм матурлыгыгызның сире. Утыз, 40, 50. Икенче өлешебезне башлыйбыз. Безнең студиябызга килеп кирде кунагыбыз, көтелгән кунагыбыз. Шул кадәр нәзакәтле, тыштан шул кадәр йомшак, әмма эчтән ут ялкын, шундый төгәл шул вакытта. Эльмира Нагимова, хуш килдең. Кызлар, рәхмәт. Рәхмәт бик зур комплиментларыгыз өчен. Зур шат күрергә сезне һәммәгезне дә. Бездә рәхмәт. Бик зур рәхмәт сиңа. Эльмирочка, бүгенге темабыз без гайбәт хакында сөйләшәбез. Әмма мин иң элек башка бердән башласым килә. Гомумән алганда мин сары матбугатын ничектер читләтеп узам. Әмма синең белән бер әңгәмәгә әзерләнгән вакытта кирип, беренчедән син булган хәлләрне ничектер бөтен татар халкы күзәтеп барган кебек инде, кирип белешә башлагач, комментарийларны укый башлагач, кызлар таң калдым. Эльмираны укыдым башта, Эльмирага нәрсәләр язганнар. Аннары кирип укыдым, инде аңлыйсыз. Кемгә икән? Исемен әйтәсе килмәме әле? Юк, миңа кирип утырдым. Сиңа түгел, Русланга кирип утырдым. Минем исем китте. Хатын кызларның Русланга нык бу Эльмирага бераз гына язганнар да битте. Русланга шул кадәр теләктәшлек, нык бул улым. Бирешмә. Җаным мискин. Без сине аңлыйбыз. Мин аңлайм, мәтәм нәрсә бездә менә что не так? Нәрсә безнең белән шулай түгел, кызлар, менә бер карасаң, бөтен кешегә аңлашыла торган ситуация. Ике бала белән калган Эльмира, менә фактларны гына алсаң да, нәрсәгә бирешмәскә, Эльмирагамы, Эльмира кайныйм әллә, менә нәрсәгә бирешмәскә кирәк. Мин көләбез кызлар, ә бит утырып җыларлык, ни өчен бездә хатын кызлар шушындый аңлашыла торган ситуациядә да менә шундый позицияны сайлар. Эльмира, син үзеңә моны ничек аңлатасың? Ничек аңлатасың? Сизәсеңме син? Мин генә сиздемме моны? Мин беренчедән инде ул теманы 3 ел күзәтеп барам. Шундый нәтиҗә ясадым үзем өчен. Хатын кызлар бик күп бәхетсезләр, түзеп яшиләр. Гомергә бер тапкыр гына һәм алар үзенең менә шушы бәхетсезлеген кешедән күреп, бу айрылды, бу димәк бетәргә тиеш, бу җылап бер кая бетәргә тиеш ул. Ул тезләнеп, аның янына киреп килеп, гафу үтенеп, хатын кызлар шулай дип уйларга, ничектер менә күбесенчә, нишләптер алар шулай уйлар, что хатын кыз гел унижация итәргә тиеш ир-ат алдында. Ә монда алар күрделәр обратно, мин, значит, расцвела. Птица Феникс, диләр, Феникс кышы. Значит, бөтен эшләрем алга китте, Аллага шөкер, күз тимәсен. Туктагыз әле аны кыда алга китте бит. Ну, минем Аны сөйләмибез әле, тукта. опять мин благодаря миңа бит инде. Субханалла. Минем энергиям, мин киткәч тә аны күтәрде җәмәгать. Моны да аннар обсуждать итәрсә диләр. Сезгә нем бит инде мин һаман пища бирәм, пища. Мин инде ансыз яши алмыйм, мин сезгә гел бирәчәкмен, дисә что, киләчәктә дә алай берсе. Чөнки әгәр дә бик акыллы кеше әйтте, кешене телисез икән, әз генә урыс сүзләр кыстырып гаепләмәс, что бу ничектер үз-үзен ашады үзе, аңа просто бәхетле булырга кирәк. Кеше синең бәхетенә көнләшеп үзе алмаячак. Шуңа күрә нинди генә хәл булмасын тормышта, просто бәхетле булыгыз. Үзегезне карагыз, үзегезне яратырга кирәк. Мин шуны аңладым, что үзегезне яратырга кирәк икән. Үзеңне яратсаң, үзеңне карага, нәрсә ашыйсың килә, шуны ашарга. Эльмира, син хәзер юлны сайладыңмы? Үзеңне бәхетле итәсең, үзеңне һәм балаларыңны. Һәм тегенче Уйламыйсың, бүтән үткән тормышларны уйламыйсың. Гел үзең турында уйлап, рәхәт тормышка чыгасың да, аннары синең бүтән дошманнарың үлеп бетә. Алмыйлар, ал команда хәзер менә бүтән эштәге булган нәрсә. Алар инде нәрсә кирфегемә дә бәйләнәләр анда. Монда менә бер волосок җитмәгән, шуңа да бәйләнәләр. Анда уже тагын нәрсә, бармаклары кәкре икән, тагын нәрсә. Они уже не знают, к чему придраться, мин шул хәтлек көләм, честно, алар минем теге настроениемне гына күтәрәләр. Просто бәхетле булырга кирәк. Эльмирочка, менә син хәзер инде бераз вакыт узган, тынычлангансың, син чыннан да үзеңне җыеп, хәзер менә шулай ялтырап чыктың, эшләрең алга таба бара. Әгәр дә без әйләнеп кайтсак шул вакытка, бу бит үзеңә дә авыр әлеме? Һәм шулай булай да без
кайсыбызны гына алсак та кызлар, әгәр дә андый хәл булса, без нәрсә уйлыйбыз? Кеше нәрсә әйтер? Ул без әйтсә әйтер дип әйтсәк тә, ул эштә утыра бит. Без шундый җәмәгатьчелектә тәрбияләнгән. Әтиәни без шулай өйрәткән гомер татарда Гомумән бездә кешегә улай бер кирәк, күнегелгән ул. Венера. Синең турында әйбәт, дөрес уйлау кешегә ул кирәк. Ул ниндидер психикасы беткән кеше генә әйтә, кирәк түгел миңа, нәрсә уйлаулар шулай тегән итеп. Ә безгә ул бик кыйммәтле әйбер. Ул маска. Ул кыйммәтле әйбер, ул кирәк, ул барыбер безнең турында әйбәт уйлау. Һәммә дә ләкин инде тормышың шундый хәлгә җиткән икән, җәмәгать моңа түзеп булмый, аны барыбер тормышны үзгәртергә кирәк. Ә тормышны үзгәртәсең икән, һәр хәлдә табыла шундый кешеләр, сиңа әйтүче кешеләр имеем, без аларга игътибар итмибез. Без инде хәзер шарланабыз, өйрәнәбез, иммунитетыбыз барлыкка кирә. Шулай Зөлфия, солидарность ул менә безнең татар халкында гына хатын-кызлар арасында ул менә шушындый юк дәрәҗәсендә бик аз дип әйтик инде. Әллә бу ул бөтен дөнья буенча шулаймы? Ни өчен шушы теләктәшлек хатын-кызлар тарафыннан бит инде бөтенесе ябырылып, ничектер, барса яхшы була Эльмирчика, уйлама дип әйтер Андыйлар уйлар бик дигәндә. күп булды, 50% 50. андыйлар, чөнки кем шундый ук юлны үткән, алар бөтенесе поддержали, чөнки алар үткәннәр аны. Чөнки алар кыюлыклары җиткән, үзгәртергә тырышты. Кем хаман, мин әйтмим, что хәзер теге аерылыгыз нитегез юк, саклап калырга кирәк. Мин бит, сез бит белмисез, мин бит 10 ел яшәдем, мин саклап калырга тырыштым күп еллар. Күпме шанс бирдем. Минем улыма 12 яши китте, Ясминәгә 9 яши китте, инде Аллага шөкер зурлар. Менә бит син түзгәнсең дә, шуннан соң гына әйткәнсең бит 10 ел инде. яшәдем һәм 10 ел мин дөрес яшәмәгәнемне аңладым. Хәзер генә миңа 33 яшь. Кеше нәрсә әйтер дип, кеше сезеннән куркып, белмәсеннәр гаиләдә ничек белмәсеннәр, менә шушы гел теге фантикны күрсәтеп, ишкедән Алла сакласын, белмәсеннәр ничек. Әйе, ул бәлки дөрестер беренче этапта, әйме, теге ничәдер еллар син барыбер ничектер тырышасың, син бит ул кешене сайлагансың, саклап калырга тырышасың. Әйе, теге показухада ясап аласың инде, бездә бар да яхшы, бездә шундый идеальный пара дип, әйме. Әмма дә ләкин инде ераграк барган сайын, когда син уйлыйсың, что уже синең бөтен көчең юк, син менә шулай теге Балаларның стрессы бар басып икән. торасың һәм аска карыйсың, һәм уйлыйсың. Ә менә хәзер бер адым ясасам нәрсә булыр микән? Бу бит әйбер бетәчәк һәм рәхәт булачак. Син уйлыйсың ки, алар бит аны белмиләр. Менә шундый дәрәҗәгә җиткәч, син аңлыйсың, что ахыры хәерле булмаска. И только менә монда ике фәрештә кебек ике балаң утыра. Әни, син китсәң без нишләрбез? Дип. И шушы әйбер генә менә саклап кала, тотып кала. Андый дәрәҗәгә җиткезмәгез үзегезне берүк. Беркем дә белми, кемнең ничек яшәгән. Шуңа күрә сез прежде чем язарга кешегә, сез бит бер нәрсә дә белмисез. Кеше нәрсә үткәнен, нинди отношениедә булганын. Сез просто күрәсез ялтыравык. Шуңа күрә гына халмагыз инде күңелегезгә. Хәтта сез безне сөйли үзегезгә бөтен безнең начар энергетикагызны үзегезгә алып бетерәсез. Шуңа күрә сөйлисез кирәк. Гөнаһларыңны бетерә, синең гөнаһларың бетерә беренче чиратта. Они все забирают весь негатив. Это шуңа күрә сөйләгез. Через это прошла, именно прекрасно аңлыйм. Менә нәрсәгә ул Instagram битенә чыгарды, аны теге интернет киңлекләренә чыгарды. Чөнки уже кешенең түзәр хәле калмаган, кешегә просто тынычлык хочется, курыкмыйча өйгә керергә име. Сине бер кеше көтеп тормыймы дип як-ягыңа карап Бездә бит гүзәл түгел. Бездә бит авызың тулы кара кан булса да төкермә. Ә ник төкермәскә соң? Әле беләсеңме, Венера, нәрсә бар? Безнең татар халкында име, нишләптер хатын-кызга шундый йөклиләр, шундый күп вазифалар һәм таләпләр, ирне ир иткәндә дә хатын, ирне юк иткәндә дә хатын. Ир юкка чыга икән, эшкелеккә бирелә икән, эштән куалар икән, син гаепле. Хыянат итсә, хатын-кыз гаепле, эшсә, хатын-кыз гаепле, эше барып чыкмаса, хатын-кыз гаепле. Шуңа күрә Хыянат итсә, хатын-кыз гаепле тоже. бире бетермәгән ирне, нәрсәдер җитмәгән. Ирне Ответственностьны хатын-кызга Җаваплылар. Женской солидарности никогда не будет. Будет кызлар так объединяемся вокруг Эльмиры. Юк, барыбер хатын-кызга бик каты көнләшә. Әгәр дә хатын-кыз матур икән, все, аның дошманнары просто нишләп әйтәләр гел матур хатын-кызлар, алар ялгыз күбесенчә. Чөнки менә бар хатын-кыз матур булса, аңа көнчеләр алар күп була. Чөнки бик күп слабый хатын-кызлар үзен кулга ала алмый торган. Менә син шушы язып утырганчы бар инде фитнеска, ну бар
10 000 шак яса, Үз тормышыңны фитнесқа карай, акчаң булмасын. Ну, үзеңнең, просто үзеңне кара, нигә кешегә көнләшеп утыра? Әле алар язалар. Син аның страницаларына Әйдәгез хәзер безнән дә беләсезме? хуже. Без андый кызларга, андый кешеләргә акцент ясамыйбыз. Ясамыйбыз. Без хәзер Башкаларга. алдык исәпкә көчле хатын-кызлар булган, позитивный. Подобное притягивается подобное. Шуңа күрә Эльмира. Һәм Без булдык- сине чакырдык. Әйе. Без синең белән солидарны абсолютно. Шуңа күрә Венера да әйтте, кызлар укыдым да, анда теге кешегә Исем китте. Исмәгать әйтәсем килә. Теге кешегә бик күп комментарийлар язганнар. Син без энем нык бул, әйбәт була Тукта, тормышың. ир-атлар түгел, хатын-кызлар. Хатын-кызлар, Иң мөһиме, әйе. Мәйтәм, Эльмира әйтә, Эльмирны чакырып, аңа без терәк булабыз, теләктәш белдерәбез ала бирсә. Шуңа күрә без хәзер хейтерлар белән сөйләшмәйбез. Всё. Без хәзер сөйләшәбез. Гел әйбәт. Көчле хатын-кызлар, инде чәчәк ата торган, башка хатын-кызларга тели торган, әйбәт теләк тели торган хатын-кызлар без бергә. Һәм Без илһамлана торган кызлар. 30, 40, 50. Кызлар илһамлану ул чыннан да хатын-кыздан энергия ала һәм илһамлана да бит. Әйтик, менә соңгы көннәрдә шул кадәр чаралар күп иде. Мин Эльмира белән карыйм социаль челтәрләрдә. Эльмира куйган, әйтеп китәм, 2 сүз белән генә 39 температурасы. Мен әйтәм, "Әстәгъфирулlah, 2 көннән безгә килергә тиеш." Мин әйтәм, "Аннары карыйм, концерт куеп ята." Мен әйтәм, "Туктале, миңа теге температура кебек тоелдымы соң?" Мен әйтәм, "Эльмира, син температура." "Әйе, температура иде." Аннары концерт куяймы? Аннары тагын карыйм, 1 сәгать йокладым дигән. Аннары карыйм, тагын каядыр юлда. Аннары 5 сәгать йоклан. Бүген ялтырап без Әйе, рәхмәт бергә. бер кешегә дә берәй-бердә. Искиткеч. Һәм бүген мин теге йокым туймаган дип әйтергә авызым ачылмый хәтта. Чыннан да минем өчен матур, акыллы, көчле, уңышлы хатын-кызлар киресенчә илһамландыра һәм үзенең хәлен булмаганда да, менә бит башкалар да йөри бит. Шулар арасында ятып йоклап кына ятмый бит, торып фитнеска бара, без аны күрәбез. Шуңа күрә ул киресенчә без бер-беребездән хөрмәтле хатын-кызлар илһамланыйк әле. Безнең гомумән бүгенге темабыз бит Эльмира гаибәт. Менә без кызлар белән бүлештек, үзебез турында ишеткән. Нәрсә ул гаибәт? Иң шундый төче гаибәт, иң Акылга сыймаслык, нидер тузга язмаган сүзләр. Үзең турында ишеткән шундый иң Акылга сыймаслык гыйбәт мине шок хәленә калдырган. Мин беренче тапкыр ишеттем менә бер ай элек үземнең бывший иремнән, оказывается, мин хыянәт иткәнмен, шуңа киткәнмен. Вот шулай вот. Җәмәгать гаибәт ничек туа? Үзем дә шаккаттым, беренче тапкыр ишеттем, үземнең турында шундый әйтәм, кайчан уйлый башлыйм, әйтәм, кая йөргәнмен микән, мин может эшләнгәнмендер. Ул аны каядыр әйттеме? Ул аны Әйе, бөтен ул социаль тапшыруда. челтәрләргә чыгарды ират башы белән. Шундый нахак сүз. Нахаксыз аннары әйткән, алимент түләр өчен балаларга алиментка бирергә кирәк. Ансы мин карадым. Оказывается. Балаларга башкача ярдәм итәсез. Син Түгел ярдәм- Син бирмәдең име? Мин бүгенге көнгә дә менә хәзер менә кулымны менә йөрәгемә әйтеп әйтәм, ярдәм итә торган ир булырга тиешме? Менә без әгәр әйтик, просто сырысым килә сездән. Менә без аерылганбыз, безнең 2 балабыз бар. Ул балаларга ярдәм итәргә тиешме? Әлбәттә тиеш, аның да балалар бит инде ул. Точно, балалар бит бар, Чөнки бала мин булган. 3 ел бер ярдәм ярдәм күргәнем юк. юк. Бер ярдәм күргәнем юк. Тукта, Ну, бер тапкыр, 2 тапкыр 1 сентябрьгә бирде 10 мең акча. Ул ярдәмме или ул просто подачка? Подачка. Ә нишләп син алиментка Сез бирмисең? мин белмим, ничек ярдәм итәргә тиеш ул. Просто ул Сез балалар аерылышканмы? Без аерылышкан уже 3 ел, әйе. Ә син нишләп алиментка бирәсең килми? Белмим. Мин просто куркам, ул үскәч балалардан алыр дип. Син шуларны уйлыйсың. Мин шуны Ул уйлыйм. алиментка бирмәсә дә Чөнки алырга хәзер мөмкин бит. оказывается егетләр, Конечно. ирләр балалар үскәч, балаларны алиментка бирәләр. Мин сиңа булыштым, хәзер син. Хәзер син миңа булышты. Мин аны балаларыма Шул гына тотып тораймы? Минем Аллага шөкер. Ул әйткән алиментка бирү өчен башта алиментка бирсен диде. Кызлар, Әйе, теге тормышта- акча мин итмим дигән, үзе шуны әйтеп тора. Теге, ну. Мин аның белән белмим сезгә инде. чыктым миллион тапкыр. Әйдә очрашып сөйләшәбез. Әйе. Әйдә дошманланмыйбыз. Әйдә бүтән бер-беребезгә бер нәрсә әйтмибез. Андый булды, валлаһи әйтәм, билләһи. Сөйләшү, менә шушы интервьюлардан соң син башта опровергать ит бүтән әйткән әйберләреңне диде миңа. Что син алдадың, бүтән әйткән әйберләрең ялган дип чыгар. Ул очракта мин син белән очрашам һәм без определенный сумма турында сөйләшербез диде. Әйтәм, ну, Шундый ирләрчә җавап булган. мин Күрдегезме? әйтәм, ничего опровергать не буду. Кызлар бәлки кырыенда дөрес кешеләр түгелдер. Мин Минемчә, должна была андый әйтергә, мизгелдә гафу итегез тамашачым, мин ялганладым. Руслан яхшы,
только что бу Шул миңа без әйткән балаларыма ул аны булышсын өчен. тезләндерергә теләгән иде син. Ул хәр тезләндереп сине Әйе, гафу үтенергә. әйе, мен шулай итеп, ну извините меня алай. Юк. Ну, тормышта төрле хәлләр була, кызлар. Кешеләр очрашалар. Кемнең беләндер бергә булырга язган, кемнең беләндер язмаган. Ярый, булган хәлләр булган, биткән дигән кебек, хәзер бит инде бөтен кешенең дә яхшы, алга таба атлаганда бит балалар бар синеке булып кала. Аларга көн саен тегесе кирәк, монысы кирәк. Үзегез беләсез, балаларга аеруча күп кирәк. Барыбер бит инде ират кеше уйланырга тиеш. Без аның турында гына сөйләшмибез. Без гомумән алганда, мин уйлыйм, Эльмира ситуациясында булган безнең тамашачыларыбыз, хатын-кызлар, карап утыручылар арасында да аз түгелдер. Алар безгә үзләре дә язарлар. Ни өчен безнең ул нормага килеп китте? Әгәр дә аерылалар икән, әлбәттә балалар әнисе белән кала. Ничек алар ашарга тиеш, нәрсә эшләргә тиеш? Булышмый икән, аның тирәсендәге кешеләр дә аңайтмый бит. Син энем булышасыңмы соң? Балалар ничексең? Улым, балам, әнисе, әтисе, белмим, кырыйда бит үзе кеше әзгенә ялгышырга да мөмкин. Анда эмоциялар да булырга мөмкин. Әтигә янда кешеләр битарафлык белән бернинди сүз әйтмиләр име, әзрәк акылга китертмиләр. Аның кешесе, аның янында. Бәлки безнең теге гайбәт темасын сөйләшкән вакытта без гайбәт була алмый, без беренче теге кеше белән үзе белән сөйләшәбез, кемнәндер ниләр генә ниндидер гайбәт таратмыйбыз. Ничек уйлыйсыз? Каян киткән әлеге менә шушы ничек моны үзгәртергә була? Бәлки кырыйдагы кешеләрдән дә торадыр. Куәтләп тормаска, тегеләйме, булаймы? Сары матбугат менә тарата башлады аның интервьюсында. Ни өчен аны таратырга кирәксең? Ул бит мәгънәле сүз түгел. Һәрбер кеше үзенең статистикасын күтәрә аккаунтларында. Минем һәрбер сторисны мин үземнең публикам өчен төшерәм. Минем һәрбер сторисны урлап алалар да бөтен пабликларга тыгалар. Анда гел начар сүзләр, ә минекендә гел яхшы гына язалар, минекендә инде. Теге лентаны ачасың, гел мин теге топта кермим даже, әйтәм, значит, все нормально. Гел миндә күп лайк һәм йөзәр комментарий. Әле там бер әйтәсем килә, теге раз сөйләшкәнбез икән бер. Ул чыгарган, ул минем балалар белән аралаштырым, теге араларны үзә, блокировать итә. Нишен блокировать иткәнне әйтәсем килә, менә бәлки ул бу интервьюны карар, балаларны беренчедән ул алып китмей, әбиләр алып китә. Минем балаларым аның әнисен, мин аның бик хөрмәт итәм, бик яхшы кеше. Менә әнисе. Сез аның белән яхшы мөнәсәбәттә нисез? Яхшы мөнәсәбәттә. Бик мин аны шундый якын итеп, хәзер дә хөрмәт итеп яратам. Һәм минем балаларым аның әнисен бик яраталар. Алар әби генә, алар әтиле дип әйткәннәре юк, әби. Чөнки күпме тапкыр Русланга язган булдык. Мин өйдә түгел, не могу вас забрать дип әйтә иде. Әбисенә язабыз, әбисе килеп ала һәм ул өйдә булып чыга. Тукта, үзе килмәс өчен әнисен җибәрә була дигән. Юк, әнисе алып китә, ә ул әйтә, аласы килми ул аларны. Әбисенең аласы килә, әтисенең аласы килми. Мин өйдә юк кына дип әйтә дә, әбисе килеп алгач, ул өйдә булып чыга. Ул бер Менә бит инде бу сиңа уш итә бит инде, балаларга да әти кирәк. Ул бит мин нишләптер миңа уш итеп балалар белән аралашмый үзе. Миңа просто хочет, чтобы ул просто им воспитание бирсен, ата назын бирсен, ата яратуын бирсен. Бәлки ул карар да бу передачаны. Опять миңа берәр ответка бирер инде. Симуды дип. Ну, миңа хочется, чтобы алар белән. Син бер начар сүз дә әйтмисең. Ул даже бер тин акча бирмәсен миңа, просто бирсен балаларга наз, ярату. Мин железный түгел. Мин бик күп эшлим. Ярдәм кирәк. Мин эшләмәсәм, миңа аларны аякка бастырасым ки, миңа беркем дә китереп бирми. Мин реально бик күп эшлим. Мин уже кибеп бетте, мин 49 килограмм калды. Миңа әйтәләр, "Чик син ябыгасың." Ябыкмый, мин просто эшлим. Мин туда-сюда концертлар, мин әле теге там бер бизнесым бар, Аллаһка шөкер, ансында өлгерәм. Теге ничектер. Үземне дә карарга кирәк бит, үзем өчен дә бераз яшисе кирәк, чөнки мин каяндыр энергия көч алырга тиеш. Иначе мин ширлим просто. Әни буларак балаларга да кирәк. Аның бераз ярдәме булса, мин бик рәхмәтле булырым. Һәм мин бу теманы мәңге ябырым, честно. Мин бер сүз дә бетен әйтмим, честно. Вот соңгы тема булсын, соңгы сөйләшү булсын, мин ардым уже 3 ел аны обсуждать итәргә, 3 ел аны сөйләргә мин ардым, не хочу. Ул бит әле үзе дә кузгатып җибәрәм. Эльмира, чынлыкта менә сине тыңлап утырганда, бер караганда, хәтта
сокланып карап утырабыз, чөнки шундый үзең яшь кенә, шул кадәр зирәк, үзе турында гына уйлап түгел, менә һәр кешенең эгоизм бар, имме, үзе турында уйлый торган. Син билгеле, бөтенебез дә күреп торабыз, балалар өчен уйлыйсың. Балаларга андый сүзләрне әйтү, җиткерү, ул алар өчен стресс, ул бит аларның әтисе, ул бит начаррак булырга мөмкин түгел, әнисе дә начаррак булырга мөмкин түгел. Аның өчен әтисе дә, әнисе дә дөньядагы иң яхшы кешеләр булырга тиеш. Һәм аларның бу вакыты бик кыска, алар бик тиз үсеп китәләр. Аларга шушы вакыт эчендә максималь рәвештә бөтен үзеңдә булмаган зирәклекне алырга кирәк. Шундый кешеләр белән аралашырга. Инде балалар позициясендә утырып бит син шулай утырып кала аласың, балалар үсеп китә, алар гомер буе аннары шул травма белән йөрергә мөмкин. Бу гомумән аның турында гына түгел, башка ир-атлар өчен дә, хатын-кызлар өчен дә бу шундый мисал, шулай бит. Хочу, чтобы ишетте, шушы сүзләрне тукта инде дип әйтәсем килә һәм мине кайгыртма, балаларыңны кайгырт, пожалуйста. Зинһар. Чөнки алар гаепле түгел. Айрылганда гел ике кеше генә гаепле, әлбәттә, без икәү генә. Миндә дә гаеп булган, синдә дә гаеп булган. Мин үземне ангел дип әйтә алмыйм, минем дә характерым бар. Минем дә бик күп ошибкаларым бар, мин аның өчен гафу үтенәм. Синең алдыңда, Руслан Кирамудинов. Әгәр дә кай вакыт теге ачудан, эмоциядан сиңа әйткәнмен икән, менә публикага чыгарганмын икән, гафу үтенәм, шуннан да, но туктарга кирәк. Шуны гына әйтәсем килә. Нинди зур көч әлеге сүзләрдә, Эльмира, искитмәле. Без алкышлыйбыз. Беренче адымны ясадың син. Һәм буларны Руслан ишетеп, ниндидер фикергә, акыллы фикергә ирләрчә олы итеп үзгәртер дип, Балалар үзгәртер хакы дип. өчен, балалар җитәр туктарга кирәк. Тормышта төрле ситуациялар булырга мөмкин, чыннан да, һәм алга таба карарга, алга таба яшәргә, һаман да теге бер үк балык башын күпме еллар чәйнәргә була. Алда бит һәрберебезнең, без бит белмибез, һәр Аллага ышанган кеше гомумән ничектер Аллага тапшырырга тиеш. Димәк, һәр кешегә үзенеке юллар аерылышты. Әмма без бәхетсез дигән сүз түгел. Һәр кеше бәхетле булырга хакы бар. Һәрбер кеше үз бәхетен. Эльмира, син шулай җиңел хәзер сөйлисең моның хакында, елмаеп, комментарийлар. Но миңа менә кырын гына комментарийлар язса, мин беләм. Конструктив критика бөтен кешегә файдалы бер. Әмма статистика мәгълүматлар нәрсә күрсәтә? Конструктив критика ул 10% була алмый, 5%тан да әз генә арта. Гадәттә ул конструктив булмагандыр критика. Ничек моңа ияләшеп була? Ярар дип уйлыйсың, ул бит башыңда барбер әйләнә синең. Син кайчан моның белән яшәргә өйрәндең, шунда елмаеп? Чөнки 3 ел буе инде хәзер айрылганнан соң, 3 ел буе шулай гел язгач, мин инде ничектер уже Игътибар итмисең. Калыплаша башладым. Аннары ничектер уже ияләнеп тә киттем. Әгәр дә менә матур гына яза башласалар, мин уйлыйм, так. Что-то не то. Как-то неправильно. Каямында, син шундый, син мандай, син шундый дип. Бу ситуациядән кала башка нәрсәләр буенча да менә теге гыйбат язып, нәрсәдә булса язып, хейтерлар язып. Яратмаган кеше ул бары яратмаячак. Мин бит доллар түгел, барысына да ашарга. Миңа бер әби килде. Өлкән яшьтәге шундый бик матур әби килде, кызым. Син аларга игътибар итмә. Алар минем өчен шундый кайгыралар. Мин инде ул вакытта алар даже минем өчен күбрәк кайгыралар. Мин дә миңа барыбер. Мин ул вакытта уйланып та куймайтам. Алла минем өчен шуһатлы кеше кайгыра икән, шуһатлы яраталар икән мине. На самом деле, безнең статистика буенча Россия 3нче урында айрылу буенча. Әйе. Әлбәттә инде айрыла калсагыз, Аллам сакласын инде. Гел шанс биреп карарга кирәк. Хәтта Коръәндә дә бар ул айрылу. Иң соңгы булса да, ул булырга мөмкин дип әйтелгән. Әмма аннан соң начар яшәргә дигән сүз түгел. Балалар хакына, алдагы тормыш хакына һәркем кризистан үсеп чыгырга тиеш, шулай бит. 30-40-50. Без менә әле гайбәт турында сөйләшәбез, хейтерларны бит әйтәләр гомумән, бу синең иң шундый көчле фанатларың. Менә башка кеше синең турында күрми калырга мөмкин нәрсәне ишетми. Без гомумән күп әйберне менә әле әзерләнгәндә монда белдек. Алар бөтен әйберне белеп торалар. Алар синең өчен шул кадәр җан аталар. Алар синең тормышың белән яшиләр. Алар хәтта минем кемгә подписаться иткән, кемнән отписаться иткән язып кына торалар. А почему вы от этого отписались? А почему
вы на этого подписались? Жаным кайбары. Шу хәтле карап бара, шу хәтле. Әле менә теге Күп ризык бирәбез Минем кешегә. тормышым белән яшиләр кай вакыт менә теге ничектер. Нинди зур миссия белән яшисең син, Эльмира. Юк, әле менә теге атнада гына кулың жынны дип язганнар минем. Кулым жынлап та жынлыймы? Ну шуны әйтәм, хатын-кыз күрмәй. Мин фото куйганда күрмәдем, иратлар шуны язып ята. Иратлар күргән. Менә мин ул иратларны уйлыйм инде, хатын-кыз белән торып караганнары юктыр, яки теге Лия, бала якынрак инде дип инде. Мин сиңа хәзер аңлатам. Мин дәртле! Юк, син дәртле. Шуңа күрә алар кызыгалар сиңа. Шуңа ирләр язган син. Разитлар. Ә сиңа Эльмира күбрәк Яратып. иратлармы, хатын-кызлармы язалар? Хатын-кызлар күбрәк яза. Әлбәттә. Нашарын. Яхшысын. Яхшысын. Яхшысын кызлар яза инде. Даже юк минем хәзер фанат Бармы? иратларда бик Хәзер? күп защитниклар защитниклар? бар. Хәтта миңа язалар, кая тотып куйныйбыз бу, сине обижать итсәләр дип. Теге ничектер. Аллага Приятно шөкер, инде. Аллага шөкер. Кара әле, Эльмира, хәзер бит инде кризислы психологлар дип әйтәләр. Кризисный психолог дигән шундый профессия бар. Хәтта ниндидер аннан тыш әле булай әңгәмә сөйләшүне генә алып бара торган кешеләр дә аерым бар. Аларга барып караганыгыз юкмы? Безнең кризислы психологлар алар балалар белән мөнәсәбәтләрне җайлаштыру өчен, гомумән алга таба җиңелрәк. Чөнки менә бер мәртәбә шундый кризислы психологлар белән сөйләшкәннән соң мин нәрсә ишеттем үзем өчен. Кешеләр, иратлар, хатын-кызлар бер-берсе белән претензия белән бер-берсенә карата менә сөйләшә башлый икән. Менә син шундый, син тегеләй әйтмисең, син мондый. Алар тупикка бәрелешкәннәр. Аннан чыгары өчен, анда аларның хәтта ниндидер шундый уен формасында өйрәтәләр. Син моның белән нәрсә әйтергә теләдең? Әйтик, мин шундый арыдым. Миңа әзне ярдәм булыр иде, син балаларны алып торсаң, мин сиңа чын күңеллән рәхмәтле булырмын. Әйтик инде. Аны гаепләмичә генә үз хисләрен турында сөйлә. Ярсымыйча гына. Ярсыган вакытта син әйтә аласың, ну инде менә инде 3 ел сөйләшәбез. Ә ул 3 ел сөйләшмәүгә тормый. Менә алар хәтта шушылай өйрәтәләр. Андыйларга барып караганыгыз юкмы? Теләк юкмы андай? Бармый бит ул бит мин контактка чыкмый минем белән. Мин бит хотеллә кая барырым, әйтәм, әйдә очрашып сөйләшәбез. Ну, туйдым мин честно шушай бер. Мин шундый эмоциональный бер карасам. Мин шундый простой, и аннары ул простатадан мин страдаю. Чөнки мин менә интервьюларга йөрим. Үземә сүз дә биргән инде, бүтән бармын, бүтән сөйләмим. Мин үземнең сүзләремә хуҗа түгел. Менә шунсын бар минем. Менә мин барам, сөйлим. Эльмира, ә нишләп соң әле Шундагы ихласлык? тышымда минем. Ә бу Аннары мин начармы? страдаю. Аннары мине тагын бу кыз кайчан Русланыбыздан отстанет инде. Бу кыз мин тагын бетереп ташларым. Бу Эльмира, интервьюдан соң тоже. Демәк шулай кирәк. Без менә Кешеләргә сине кирәк. чакырырга уйлаганда, мин әйтәм, бу җаныкаем 3 ел инде һәм тинтретәләр, интервьюларга чакыралар, сөйлиләр, һаман шул бер балык башы дигәндә, Сорау бит инде. Мин әйтәм, әйдәгез безнең тапшырырга чакыртып, без бу тарихка Нокта куябыз, куябыз. Алла бирса. Әйе. Әйдә нокта куябыз, матур итеп нокта куябыз. Син хәзер Русланга әйтеп гафу үтендең. Бу бик көчле адым хатын-кыздан Руслан ишетер дип өметләнәбез без барыбызда. Җиткезәләр аңа бар. Шуңа күрә Эльмира, менә балалар хакына һәм алга таба ул да бәхетле булсын өчен, син дә бәхетле булсын өчен, безне шушы тарихка нокта куеп, Амин. яхшыга өметләнеп, Алла бирса, башка бу турыда сөйләшмәскә сүз бирәбез. Сөйләшмәскә сорамагыз да, пожалуйста. Язмагыз да. Сез дә Эльмира туктагыз бәхетле, инде. ул хәзер ирекле хатын аерылган, ул үзен бәхетле итәргә сүз куйган һәм Аллага шөкер, менә карагыз, чәчәк ата, бик Үземне матур, дә, тфу-тфу, балаларымны да күстимәсен. Аллаһ бирсен, Бөтенесе мөһим бәхетле булсын. булачак дип ышанабызлар бит кызлар. Эшлекле. Һәм хатын-кызлар бөтенебез бергә Эльмирага бәхет теләп, хуплыйбыз, күтәреләбез. Теләкләштек. Бәлки әле бу тапшырудан соң чыннан да Руслан карап, монда бит без бер нинди начар сүз әйтмәдек. Ул сөйләшергә килеп, сез бергәләшеп, бәлки чыннан да психологка барып килеп, бәлки әле балалар белән дә, чөнки әле бит күпме вакыт алга таба сезнең берничек тә сез аерылып бетә алмыйсыз. Баласы булган кеше минемчә, ул гомерлек дуслар булып калудан да яхшырак. Просто нидер цивилизованный рәвештә аралашырга кирәк. Ну, аның очракта зурлар, олылар позициясында булырга тиеш. Балалыкка чумсалар, ул шул ук менә ниндидер талашу, ниндидер гаеп эзләп, бер-береңне гаепләүгә, ул мәңгелек бетми торган тарих. Шуңа күрә хәзер бүтән уровеньга менеп, олыларча, зурларча, тыныч кына балалар да бәхетле булсын өчен, просто какой-то договор нужен, наверное, да? Элек ул Барусылай вакыт кирәктер, вакыт. Чыгыгыз,
мирный переговорга Эльмира белән. Пожалуйста, үтенеп сорыйбыз. Эльмира безнең бит Зөлфия ул психолог, шуңа күрә ул белеп, төптән белеп сөйли. Юк, Шуңа ул күрә этапларны узырга кирәк. Бәлки менә Эльмира ул этапларны узгандыр даимә, ә Руслан бәлки әле узып бетмәгәндер. Бәлки әз генә вакыт көтәргә кирәктер. Алла берсе, вакыт кирәк. иншалла. Барысы да яхшы булыр. Барысы да яхшы булыр дип ышанабыз инде. Алла берсе, Алла берсе. Амин, амин шулай Мен булсын. шул балалар өчен генә, алар бит инде аларга тоже әти назы кирәк, мин аны аңлыйм. Әлбәттә инде теге балаларга наз гына аның өчен торып булмый алай. Ну булмый. Балалар өчен генә дип ярамый алай. Алар үскә шаннар рәхмәт сиңа әйтмиләр балалар. Алар да китәләр. Не надо было терпеть кына дип әйтәләр дә, это очень много случаев таких. Шуңа күрә ничектер менә яраталаштык, бер-беребезне популярлаштырдык, пиар иттек, Эшләрегез дә алга китте. Эшләр алга таба Када минеке дә алга Аллага китте. шөкер. Ну, ләкин туктарга кирәк, җитәр. Эльмира үзе әйтеп тора бит, аңа Әле кадәр минем бер әле зал җыел әле кияүгә чыгасым бар, минем бит әле булачак ирем кадәр йөри, шуңа күрә җитәр инде булды. 30-40-50. Шундай лайфхак бар, дуслар. Һәр мәгълүмат 3 көн яши дигән. Беренчедән, 3 көн битарафлык күрсәтергә. Менә сез үзегез турында мәгълүмат ишеттегез, 3 көн битарафлык күрсәтегез. Беренче көнне сез янасыз әлбәттә. Икенче көнгә ул сүрелә, өченче көнгә аның чын йөзе ачыла. Димәк, ул дөресме, дөрес түгелме дигән мәгънәдә аның чын йөзе, менә бу гайбәтнең чын йөзе өченче көнгә ачыла. Әгәр дә менә бу 3 көн битарафлыкны без тотмасак, ниндидер реакция бирсәк, эмоция безне күрсәтсәк, безнең аклану килеп чыга һәм аклана нинди кеше, әгәр дә үзенең гаебе булса. Шуңа күрә без әгәр дә менә бу 3 көнне битарафлык, лайфхак дип әйтәбез, шундый сул. Әйме, әгәр дә менә бу 3 көн битарафлыкны тотабыз икән, без һичшиксез менә бу гайбәтләргә каршы торабыз дигән сүз. Димәк, беренче 3 көн битарафлык сакларга. Икенчесе гайбәтләр алдында акланмаска, бары тик чиста, ачык фактлар бирергә. Була бит шундый, ой, юк инде, фәлән инде 40 мең турда шулай дип сөйлиләр икән дигән без мәгълүмат әйтәбез, әйме? Аклана башлыйбыз, мин анда түгел идем бит, фәлән идем бит, төгән идем бит, һәм сүз китә шул дәрәҗәдә агылып, анда ялгыш фикерләр дә чыгарга мөмкин. Шуңа күрә без әгәр дә без үзебез турында ниндидер гайбәт сүзе ишеткәнбез икән, без фактлар гына әйтәбез һәм коры фактлар белән генә җавап бирәбез, акламый гына. Мин анда булмадым. Бу сезнең фикерегез. Мин менә шунда булдым. Мәсәлән, менә шундый коры фактлар белән аклануларсыз гына гайбәткә каршы торырга кирәк. Аннары соң, дуслар, гайбәт, сезнең турыда гайбәт чыккан икән, шул вакытта сез тирәнгә киреп, нишләп шулай булсын әле, миннән нинди ялгышлык эшләдем, фәлән төгән дип без казырга яратабыз. Юк. Сезнең турыда гайбәт чыккан икән, сез шундук үзегезне тотып аласыз һәм бу гайбәттән мин нинди уңай момент ала алам. Менә игътибар фокусын уңай якка юнәлтәсез. Нәрсә ала алам? Бу гайбәттән миңа нинди файда? Бу гайбәттән миңа нинди ягы белән уңайлы? Менә шуңа фокусны җибәрәсез. Әгәр дә без негативка фокусны җибәрәбез икән, ой, моны бу белсә, теге белсә, фәлән дигән, без анда чуңабыз һәм үзебезне гаепле хис итә башлыйбыз. Әгәр дә менә шу ягы белән уңайлы булды. Менә мин бу кешеләр белән, димәк, бүтән араны алып бармыйм, аралашуны алып бармыйм, араны үзәм. Яхшы булды әле менә шундый ситуация килеп чыкты. Мин менә шулай. Шуңа күрә позитивка әгәр дә фикерегезне юнәлтәсез икән, игътибарыгызны, әйме, нәрсә белән бу гайбәт сезгә файдалы. Сез хәтта бу әйтәләр дә выиграть. Сез бу гайбәттән хәтта отасыз да. Һәм мөмкин булса, әгәр дә бу сезнең кулдан килә торган әйбер булса, турыдан-туры гайбәтче белән сөйләшергә. Һәм гайбәт турында белгәнегезне күрсәтергә. Әйе, мин ишеттем. Ничен син шулай эшлисең? Һәм менә шунда бик нык бер момент бар, әйме? Үзегез турында гайбәт ишеткәнсез икән, иң якыннарыгызны үзегез бу турыда хәбәр итегез. Алар ишетеп әллә нинди фикерләр туганчы, иң беренче якын дусларыгызга, якын кешеләрегезгә менә шулай дип сөйлиләр, фәлән төгән дип, иң беренче үзегез мәгълүматны җиткерик. Чөнки менә шундый әйбер бар. Кеше беренчел мәгълүматны исендә калдыра. Шуңа күрә хәтта сездән сорыйлар икән,
Ике мәгълүмат бар, берсе яхшы, берсе начар. Кайсыннан башлыйм диләр икән, иң яхшысыннан башларга кирәк. Чөнки беренчел мәгълүмат истә кала. Сез негативны башта начар мәгълүматны әйтеп, соңыннан яхшысын әйтсәгез дә, безнең игътибар фокусы начарда кала. Шуңа күрә үзегез турында гайбәт ишеткәнсез икән, дөрес фактлар белән, якыннарыгыз белән, иң якыннарыгыз белән бүлешегез. Һәм инде менә шундый сүзләр йөри дигән әйберне дә үзегез әйтергә тырышыгыз. Гайбәтче белән һичшиксез сөйләшергә кирәк. Һәм инде бик шундый авыр моментлар дип әйтәм инде. Хәтта судка ук барып җитәргә мөмкин. Әлбәттә, үзегезне яклагыз. Ләкин менә кай вакыт кайбер кешеләр дип әйтәм инде, кичкенә генә гайбәтне дә менә шулай күпертеп, әллә кайхәтле барып җитәргә мөмкиннәр. Гәрчә гайбәт 3 көн битарафлык күрсәткән очракта шул хәтле матур гына сүрәнләнә, сүрелә дип әйтәбез инде аның эмоциясе, әйме? Әлбәттә, үсешкә барган аңлы кеше хәтта гайбәттән дә бик яхшы файдалана. Маркетинг усул буларак югары дәрәҗәгә ирешкән, әйтергә кирәк, ире компаниялар гайбәт белән бик яхшы файдаланалар. Шуңа күрә үзегезгә карата, үзегез турында булган сүзләрдән дә файда алыгыз. Ниндидер негативка һәм инде төшенкелеккә үзегезне каядыр укынга, чыңгылга дип әйтәм инде, җибәрергә һич кенә дә ирек куймагыз. Уңышлар сезгә. 30, 40, 50. Гайбәт дигәннән, Эльмирочка. Иргә чыгуга дигәндә. Иргә чыгуга дигәннән, әзерлек стадиясы бармы соң әле сиңа теге тәкъдим ясаучы әлегә бармы, юкмы, уйлар бармы, юкмы? Кайчан безгә көтергә Эльмираны фата белән? Юк, минем Аллага шөкер, теге ничек әйтәләр, наличным Аллага шөкер, бар да яхшы. Теге үзләнүдә түгел, мин булай гына инде прикалываться итеп йөрим концертларда да, программа буенча шулай, шуңа күрә минем бар да яхшы, Аллага шөкер. Ә син аның белән таныштырмыйсың махсус хәзер үзеңнең Кирәкми. барыбер Счастье любит тишину. Менә хәзер шундый позиция алдым. Счастье любит тишину. Анда бик күп догадкалар бар. Кем миңа наоборот кызык. Мин наоборот теге заблуждение кертәм, монда кертәм, монда намеклар бирәм, имештер бу дип анары. Яра ул опять-таки кызыксыну бит инде. Без бит артистлар, без бит ничектер кызыксыну уятырга тиеш. Ул минем профессиям. Мин Статистикада күтәрелә малай. Ул бит минем бизнес, ул бит минем акчам, ул бит минем шуңа күрә ул булырга тиеш, әмма дә ләкин шундый мнениегә килдем. Ә син кияүгә чык, тынычлык ярдайсың. Ә кияүгә чыккач, аны без беләчәкбезме соң, менә тамашачылар беләчәкме? Мин дә әгәр дә икенче половинка белән бер нигә килсәк, бәлки Безгә генә шалтыратып әйттегез инде. Туктале, ә син әйтә аласыңмы соң хәзер инде мин үз кешеме таптым, менә ул минем кеше, ул тәгаен минеке дип әйтерлек җире бармы? Кабул итә, менә ничек Ул мине ничек бар кабул итә, ул мине аңлый, миңа аның белән җиңелрәк. юк, әйтә алам, Аллага шөкер, бар да. Аллага шөкер. Эльмира, без синең өчен шулкадәр сөенәбез һәм Русланга да без әлеге менә шушы үз-үзенә Мин бик аңа телим яхшы хатын. Әйдә телик әле бергәләшеп. Яхшы хатын. Миннән дә алданрак өйләнсен иде, бәхетле булсын, пожалуйста. Ну, миңа тимәсен. Потому что минем все нормально, все в порядке. Шул балалар белән генә аралашса, миңа бер претензиям юк, честно. Акчаң да кирәкме бер нәрсә? Менә соңгы җегетем белән аерышканда мин дә шулай дип Ходаем, мәйтәм, берәрсенә яры гашык булса ярар, берәр кеше генә әйтсә, потому что итепләрен теге саклап, ишекләрен саклап, вообще гарык булганым, туйганым, мәйтәм, тынычлык кына кирәк. Ходаем, мәйтәм, Аллаһ Тәгалә җибәр шуңа, мәйтәм, бер хатын. Яхшы кулга эләксен дип. Аллага шөкер 5 айдан соң юкка чыкты, минеке озакка сузылмады. Күрәсеңме, кемгәдер син тиз аңлагансың, ул әле тиз аңлап бетермәгән. Әле бит ул мөнәсәбәттә дә бөтен кешедә бер вакытта әлеге уйга килми. Кемгәдер озаграк вакыт кирәк әйтик. Ахыры хәерле булсын әлбәттә. Эльмира, безнең караучылар арасында хәзерге вакытта үзе турында гайбәтләр ишетүче, инде рәнҗүләр, гомумән ул бөтен гомер-гомергә гайбәт дигән сүз. Хәзер инде аны сөйлиләр. Гайбәт аның уңай яклары да бар, начар яклары да бар. Уңай як ул синең ниндидер үсеш сферасы, син күрәсең, димәк, әгәр дә синең бу Карьераңа ярдәм итсә, имеш син үсә аласың, синең турында фәлән дип әйткәннәр икән, димәк, син алардан өстенрәк, ул кешеләрдән сиңа карап торасылары килә, синең турында уйдырмалар уйлап чыгарасылары килә. Гомумән гайбәт сөйләгән кеше үзен киресенчә, кара әле, минем турында бер дә сөйләмиләр, әллә минем инде кызык түгел микән мин дип уйларга тиешләр. Но шул ук вакытта сындырган кешеләрдә менә гайбәт кеше сүзе кеше үтерә дигән шундый халыкта ничендер ул сүзләр булган бит. Һәрбер кешенең хейтері бар.
Шуңа күрә ничә кеше шул хәтлек мнение, аңа да игътибар итәргә кирәк. Вот ничек үзегезнең тоясыз, ишегезнең күңелегезне шулай яшәгез, вообще игътибар итмәгез. Вот честно. Просто менә зеркало. Мин нәһә шулай әйтәм. Әгәр дә менә алар сиңа начарлык телиләр, алар в зеркало смотрят. Это автоматически бумеранг, кайта мгновенно. Ул беренче, икенчедән әлбәттә ул сезнең начар энергетигыгызны ала, шуны позитив итеп кабул итегез һәм өченчедән нәрсә дип әйтәсем килә? Бәхет теләгез. Менә опять-таки шул көзге үзегезгә менә бәхетле булсын. Ой, бәхеттән шашып кына яшәсен, чөнки сез үзегезгә телисез шушы сүзләрне. Ул сезгә әйләнеп кайта. Аңа ул әйткән сүзләр аңа мгновенно әйләнеп кайтачак. Это работает. Это 200% работает. Мин үзем шаккатам кай вакыт моментально бумеранг кайта. Миңа да кайтканы бар. Минем дә гынахсыз түгел. Мин дә кай вакыт гыйбат яратам сөйләргә, мин чәйнәшергә тоже яратам. Но вот чәйнәшкәннән соң миңа ишеп кайта сразу. Белмим, как это работает. Мин аны понимаю. Ага, мин бит монда шулай әйткәнем, менә миңа кайтты. Шуңа күрә ошибка хочешсә. Үзеңне дә контрольләп торырга кирәк, кызлар. Һәрбер әйткән сүз сила слова бар, шуңа күрә. Ә сиңа язсалар, син бетерәсеңме? Әйтик, социаль челтәрләрдә син фәлән, төгелән дип әгәр дә язсалар. Үземә язсалар бетерәм инде. Кирәк миңа төгеле. Кирәк түгел тәнкыйть. Кеше чыгарганда анда бетерә алмыйм да. Үзеңне чист тартасың. Әйе. Дөрес эшлисең. Зөлфияның күңеле бик кызык моңа карата синең бит теорияң тәнкыйть буенча. Тәнкыйть буенча беләсезме, кызлар, нәрсә? Менә тәнкыйть. Мәсәлән, Гүзәлиягә әйтәләр икән, ниме? Каралы, син 3 аяклы кыз икән, ой, кошмар дип көләләр. Менә көлеп утыра, күрәсеңме? Чөнки аның бит аягы икәү генә, аңлаңа тими. Әйе. Тәнкыйть кайчан тия? Тәнкыйть ул кайчан тия? Кеше үзе шунда әзрәк ышанычлы булса, шулай бергә. Ул тия башлый. Демәк, мин Әйтәләр сөйлим. Венера, кара син тазаргансың, 200 килолы булгансың, кара инде түгәрәк дисең дә, скажешь, я же нормально. 2 генә килограммга Юк, кайта. мин бит стройный, сиңа тими ул әйбер. Әйе. Шуңа күрә менә ул тәнкыйтьне аннар ничек гайбәт туа. Мәсәлән, әйткәннәр икән, бер кеше килгән, име карагыз әле, бу машинадан төште дә, име, теге зур су бар, егылды шул суга. Ул егылды. Икенче хатын күрә дә, каралы, бу кеше исерек булган икән, шуңа күрә егылды ул, име. Өченчесе әйтә, аның янында хатын бар ие, алар икесе дә гәрәшеп исерек булган, Кыярдан помидор ясыйлар. Әйе, кыярдан помидор ясыйлар. Бер урында бер төшкерсә берсе, икенче почмакка бер 10 кеше аша, уже бәбиләгән диләр. Бәбиләгән, гайбәт шулай туа ул. Шуңа мин үзем әйтәм, мин үземнең нинди икәнен беләм, әтиәне минем нинди икәнен белә. Шуңа күрә исемдә китмим минем. Наоборот, миңа кызык ул кеше язсын, мәйтәм, кеше белән нәрсә язсын. Эльмирочка, тозга язмаган гайбәтләр турында без сөйләшеп киттек. Син Руслан турында гына сөйләй башладың. Гомумән башка кешеләрдән тозга язмаган сүзләр киләме сиңа шундый гайбәтләр? 3 ел дәвамында инде каждый день көндә. Демәк, сез аерылганчы сезнең бөтенләй бернинди дә гайбәтләр юк иде. Вообще юк, гел матур язалар, ай яратам, халык килми иде концертларга, бер нәрсә юк. Хәзер бик күп язалар, бик күп хәйт һәм Концертка да халык. Концертка да 4-нче, 5-нче көн алдым бит Казанда. Аллага Ой, шөкер. ой, молодец, Хәтта миңа Мира. анда әйтәләр, заллары тулмый икән, бу мескен баланы. Аллага шөкер, миңа җитә, минем тамашачым бар үземнеке. Сине 10 ел гел яхшы сүзләр генә әйтәләр, концертларга йөрмиләр һәм кинәт ябырыла башлады шушы төрле гайбәт, начар сүзләр. Һәм синең реакция? Ой, башта бик якын кабул итә идем. Минем ул теге түккән күз яшьләрем инде һәрбер сүзгә тегенчектер. Якын итә идем инде йөрәгемә, күңелемә якын ала идем. Аннары инде мин бары үземнең теге, минем тамашачым 2 лагерьга бүленде. Беренчесе ул теге защита бик көчле булды. Монда инде хәйт. Шул менә защита булганга күрә генә мин бу әйберне йөреп чыктым, чын мәгънәсендә. Һәм инде янда булган кешеләр, әти-әниләрем, якыннарым, дустуганнарым, твоя поддержка, ты самый лучший дигән кешеләргә мин бик зур рәхмәтлемен, чөнки шул поддержка булмаса, әлбәттә кеше сүзе кеше үтерә. Чыннан да. Син уйлый башлыйсың, неужели син шундый, син загоняться итә башлыйсың, син Шикләнә башлыйсың ул үзеңә. әйе, неужели мин шундый, Ниндидер. неужели мин шундый Аллаһ Тәгаләм дип, Аллаһ Тәгаләдән инде ярдәм сорыйсың, инде теге күңел тынычлыгы сорый башлыйсың. Үттем. Ну бу яхшы кызларга гына хас әйбер бит Бу кызлар. бик зур үз өстендә эш. Үз бик күп. Әле дә миңа калса, миңа бик күп эшләргә кирәк әле үз өстендә. Чөнки
гомер-гомергә надо өйрәнергә, эшләргә, ул очракта гына. Тулысынча йөзеп чыкмадың син эме бу нидән, әйбердән тулысынча. Юк, инде хәзер теге алай карамыйм, теге хейтка каранды. Юк, барар үз өстеңдәге эшләргә кирәк. Чөнки эмоция дигән әйберне сүндерергә кирәк, бераз киметергә кирәк. Мин бик эмоциялы. Иде син ул сәхнәдә генә чыгар Эльмира, яме? Монда игътибар Шуңа күрә итмә. теге тормышта эшләргә кирәк үз өстеңдә бик күп. Нахакка әйтелгән сүзләргә кешенең реакция бирү бу нормаль күренеш. Әйе. Әгәр дә сиңа нахакка гел булмаган әйберне әйтәләр икән, син бит инде әйтегез дип утыра алмыйсың. Әйе. Бу бит дөрес түгел дип әйтәсе килә. Тегән нитмәдең, игътибар итмә. 2, ну бары 3-нче, 4-нчедә син. Шаштыгызмы әллә дип әйтәсе Менә килә. минем дус егетем бар. Ул заводта эшләйде. Каждый раз һәрбер мужик килә дә сорыйды. Гүзәлия белән йокламы син? Гүзәлия белән йоклыйсыз бит сез. Гүзәлия белән йоклыйсыз бит дип әйтәләр. Мин ди башта ди акланаем ди. Шуннан соң шуны хәтта гарак булдым. Да, без йоклыйбыз дип әйтәм ди. Хәтта ди теге әйтәм ди. Ә кеше ди барыбер даже шул сүзгә дәген шаны бетми ди теге. Ие дип тә әйтсәң ярамый ди. Юк дип әйтсәң дә ярамый ди. Мин уже шулай дип әйтәм ди. Әйтсәң әйтин шунда. Туктайлы, мине икенче сорау борчу. Ник кирәк сиңа ул кемнең белән йоклавы? Гомумән кемгә кирәк ул әйтегез. Менә карап баралар икән интернет шелтәреннән индеме? И бөтенесе карап баралар ди. Бөтен завод белән сине карыйлар. Нәрсәгә кирәк алар? И менә без әзрәк фото куеп алабыз икән. Дус егетләр белән дә куеп алабыз икән. Кызлар яза, тегеләргә яза торган кызлар язалар име. Сез менә 3 егет белән бер квартирада нәрсә эшләп утырып була. Ә без дуслар белән җыелышабыз. То дусларның квартирында, то минем квартирада. Аларның фантазиясе эшлисез, әллә нәрсәләр эшлисез. Тегеләрне теге җирләр кышытканга уйга киләләр икән. Минем бу җирем кышытканга күрә мин аларны чакырам икән дип кызлар үзләре язалар менә шуларга. Мәйтәм, вот мәйтәм, ничек шулай уйлыйлар? Мин әле ул кызларны чакырам, кунакка килегез, танышык, мин әйтәм, әйдәгез, дуслашык. Мин каршы ул кыз булгач мин килмим. Менә ул миңа кирәк түгел. Гүзәлия, бер дә акланма. Акланма. Әйе, шулай яшим дигән, көнләшсеннәр. Кыштырып та кирәк шунда. Искиткеч, нинди заводта ул шул кадәр кызыксыналар икән Син Зөлфия популяр белән кеше. шуннан да. Көнләшә, мин синең популярмы? Юк, элек нык язалар. Хәлләрне ишеткәндә юк, халык артисткасы шаккатып утыра. Белмиләр. Юк, элек вообще нык язалар. Хәзер туктадылар, потому что кемдер нәрсәләр яза, мин сразу интернет шелтәренә куям, миңа шул кызык уйнап, шунда төкелешеп, нитеп, энергия алып шуннан. Ашап утырып, шул кыжы күрәсең. Теге матур культурны гына буклап аласында шул кешене малай. И теге кызык өстенә кызык өстәлә кеше карый нитә. Мин үзем шуннан рәхәт алам менә. Син әйе, ә бит аны, мәсәлән, әгәр дә синең балаларың бар икән, әниләрең бар икән, алар да укый бит. Менә язган кеше, ну ул башта хәзер ияләшкәндер. Язган кеше һәр вакытта уйларга тиеш. Моны бит аның баласы да укый, анасы да укый, бөтен кеше дә укый һәм ул күпме кешегә стресс. Ияләшкән булса да. Хәзер ужалай түгел. Хәзер налай, хәзер итмиләр. Бирәләр синең әнигә дә, балаңа да, язалар. Юк, ул яшьтәге апайлар карый. Менә мин үземне теге шуны хәтта мине бөтен кеше дә кабул итә алмыйдыр дип уйлыйм. Ләкин миңа һаман саен әбиләр, бабайлар язалар, мин алар белән сөйләшеп утырам шул интернетта малай. Рәхәтләндер, рәхмәт дип күңелле итеп утырабыз без. И начар сүз әйтмиләр менә хәзер. Белмим нәрсә булды, үзем үзгәрдем бер нәрсә, штасам най. Әтегерәк кирәк әзрәк. Карале, начар сүз әйтми башласалар, минемчә Эльмира да инде теге нишләп китерни. Карале, нишләп сүз әйтми. Син аңламасың, син әле генә әйтеп утырдың. Менә әйтмәгез инде, язмагыз. Юк, мин теге... Давай язгыз әле язгыз. Юк, мин тегенең турында әйтәм, анысын әйтмәгез. Абулай эш кирәк. Борын кәкре мәсәлән да күзеп кысылган. Анысын хотя бы язгыз. Иреннәр вообще. Күкрәкләр все сделано, переделано. Җәмәгать бөтен эш эшләнгән, бөтен ниләре, өлешләре тәннең. Ужас вообще. Кем моңа карасын? Ярар, ансына түзәбез. 30-40-50. Эльмирочка, безнең дусларыбыз Смотри клиникасыннан шундый кызыклы гына сорау бар сиңа. Синең дөньяга карашыңны үзгәрткән 3 китап, я булмаса фильм, я булмаса шәхес, я булмаса вакыйга. Бәлки бер шәрне әйтергә мөмкинсең. Кемнәр булды? Бәлки фильм гынадыр, бәлки берәр шәхес. Булмаса юк. Я Бадретдинова. Да. Миңа пример, потому что без аның белән почти одинаково үткән Тормыш юлы. Әйе, шуңа күрә. Аның да аерылуы булды, аның да бик каты хейт булды. Шуңа күрә безнең тормышлар бераз безнең белән бик яхшы тату, отношениядә хөрмәт итәм, үрнәк алам. Шәхес ул минем өчен Илсия Бадретдинова. Илсия Бадретдинова. Аның белән киңәшләшеп, ул миңа бик күп мудрый сүзләр әйттем. Фильмнарга килгәндә инде мин күбрәк комедиялар карарга, позитивный хатын-кызлар турында карарга яратам. Һәм
Білмеймін, определенный Исімін фильм айтасың. исімі. Менің вообще Чөнки тормыш кинодан кызыграк, Мен үшін память девичья, шуңа күрә. Ә Вақиға менің тұрмышымды өзгерткен. Бірінші тапқыр шетелге барып қайту. Кашан булды һәм нинди шетелге? Бірінші тапқыр біз қайтам, Түркияға балалар белән бардым. Бірінші тапқыр менің сразу мировоззрение, ял иттегез дуслар, путешествуйте, шундай вдохновляет, шухатлык энергия бирә, шухатлык тормышны күрәсең, икенче төрле кешеләрне күрәсең, ничек яшиләр, ничек киенәләр, нинди гомумән төрле милләтне күрәсең һәм шундый башта тегенчектер үсеш. Шуңа күрә менә вакыйга беренче тапкыр Дөнья күреп 30 кайтыйм яшемдә мин үз көчләрем белән, балалар белән мин Төркиягә барып кайттым. Беренче тапкыр. Смотри клиникасы бөтен гаилә өчен заманча офтальмология үзәге. Смотри клиникасы сезнең күзләрегезнең сәламәтлеген кайгырта. Безнең дусларыбыз Смотри клиникасы заманча офтальмология үзәге. Смотри клиникасы дөньяга яктырак караш. 30, 40, 50. Иң свежий гайбәтләрдән. Просто паблик ачты. Кызлар Свежий гайбәт. 80 комментарий, Опа, субханалла. Мине язганнар татарның Волочковасы. Волочковасы. Иша торган хатын түгел имсең ул? Волочкова. Барында да бер шундый балерина. Значит, мин иша торган хатын вот бер гайбәт. Балерина хәзер фрик формасына йөртәләр инде аны. Так. Мен жәрдем ула. Бигрәк публика яратмый аны. Әлмәттә на концерте ползала было пусто. Так, Но Әлмәттә гомумән тамашачы авыр йөри беренчедән. Ул теге анда өйрәнгәннәр организация белән бөтен кеше тутырла. А минем чисто кассага Аллага шөкер. Үз тамашачы. Ярты зал булса да үзе килгән заты Аллага шөкер. Әле бу килгән микән, или ул гайбәт кенә микән? Ну, значит, берәрсе ул әйткән килгән. Морда, берәр Ул морда мужик артист бит әле язып Марат ятадыр. Хабиби дигән менә. Ул бит мужик башы белән Марат килгән. Хабиби. Бөтен мужиклар Хабиби дип бит язалар икән. Это значит, он всем Ике женщинам. бала, кирәк ике ди. бала анасы егет дип сөйләшеп утыра. Әйтә, минем яшь егетем бар, Аллага шөкер, әйме. Ну, белән тышып. Көнләшәләр. Ну, смешно. Мужик дип әйтергә кирәк. Минем бер мужигым Да, бар. ике бала анасы, егет. Тагын егет була бит инде. Шура муры өчен аерылган инде Русланнан. Санга сукмады Русланны. Хатын кыз язганмы соңга? Юк, моны берәр апа язгандыр Гушат инде. Курамшина, левый аккаунт, нулевой аккаунт. Нулевой аккаунт. Соңга сукмаган. Хәзер так, Шура муры дип мактанып утыра. Хәзер. Күңелле яшисең. Нәрсә әйтсәләр дә Күңелле яши. Мин вообще Ул Шура мурыга беркем дә өйләнми инде менә миңа. Ходай. Өйләнсә дә белми калырга да Ул мөмкин. яшь егеткә бик кирәк инде синең балаларың. Вот, бик кирәк әле. Аллага шөкер. Ә яшь егет икән каян беләләр соң? Тагын. Мин үзем әйттем. Яшь егет менә бит. Кемгә кирәк микән бу? Уф, кыяфәте Ходаем. Нәрсә белән мактана инде бу бала? Так, яшьрәк димәк, Аллага шөкер икән. Булды битрик, наверное. Хәзер там берәр нәрсә бар микән хәзер? Юк, кара әле ничек кирип Иренмичә шуны язалар. менә кешеләр безнең тамашачылар Менә шушы булдымы инде? Ике бала анасына яшь егетләр белән типтерүеңне мактанып утыру. Аннан соң тагын иреңне гаепләп елап утырасың. Өйләнмиләр алар сиңа, пока только пользуются. Вот, ул белә. Понимаете? Син бу кешене беләсең, әйме? Юк, бу хатын белә, понимаете? Әлбәттә инде алар бит что, алар бит Синең белән куйдыр инде ул, синең белән яшидер малай. Бер язган комментарийларны укырга кирдем. Ха-ха-ха. инде тормыш бара. Эльмира, синең фотографияңны күрүгә бүгенге тапшырудан соң да бөтен кеше теләсә кайсы пабликка кирип Менә. Аңа бит яшьләр кирәк. Руслан белән торганда да йөргән бит, ә Русланны гаепләде жүнсез. Руслан сүзләренә ышанганнар. Русланның сүзләренә ышанганнар. Эльмира әйтте, безнең тапшырубызда йөрмәдем диде. Шуңа күрә моннан соң әлеге комментарийларны язырга кирәк түгел. Һәм әгәр дә йөргән булса да кемнең ни эше бар дип. Язсалар да инде. Һәм гомумән без бу тарихны Каман укыйлар. Эльмира әле кызык укырга. Кызлар, мин Түгәрәклек бер тә тәкъдим әйтәсем килә. Безнең бу тапшыру ахырында нинди комментарийлар язырлар икән? Бәлки безнең иң шәп комментарий, кызыл комментарий язучыга берәр нинди Приз, бүләк. бүләк Рәсми бирербез. флешкам бүләк итәм, анда 100-дән артык җыр. Вау, шәп. Көтеп калабыз. Җәмәгать, Эльмира Нагыймовның үзеннән сезгә бүләк булачак. Шуңа күрә оялмагыз.
языгыз рәхәтләнеп. Иң шәп комментарийны По-любому сайлап хагыл алабыз. яхшы язачаклар. Флешка торышын. Юк, ничек бар шулай язу. Юк, кайбер кеше бит ул, әле. Әйе. Карамый дагын сразу яза. Эй, тагы Әйе, буланы карамыйча да, бу танымада нәрсә ул итеп утырайын дип. Иң кызыгы, кызлар, әгәр дә алар сезнең кошыгызга әйтик, синең кошыңа килер икән, аның 50% түгел 99% бер сүз әйтә алмаячак. Әйтә алмаячак. Менә каршысына килеп, син Хәбиби менә нәрсә дип яздың? Миңа әйт әле шул Нулевой сүзне дисәң. аккаунтлардан бик күп язалар. Ә мин үземнең аккаунтымнан теге җавап бирергә магу. Мин потому что тегене курыкмыйм. Мин кешенең күзенә дә бәреп әйтергә магу. Андый кешеләр инде алар. Булар димәк Бәхетсезләр. куркалар. Шуңа күрә без әз генә кызлар аларны Жәллик, жәллик. да. Һәм гомумән безнең тапшырубызда еш кына әйтәбез шул сүзне теләктәшлек. Хатын кызлар арасында ниндер теләктәшлек күбрәк булсын иде. Кайберәүләр бит акыллар алар бер сүздә язмаска мөмкиннәр. Кайчагында аларның бер-ике сүзе, әйтик безнең менә тапшырубыз буенча да bir-iki söz генә язсалар да шундый күңелгә рәхәт булып куя бит. Канатландырыр өчен күп кирәк. Шуңа күрә начар сүзне тиз язып куярга мөмкиннәр, яхшыны уйлыйлар. Шуңа күрә Менә вот согласна, чөнки бик күп хатын-кыз миңа лично яза. Һәм или күрешкәндә дә менә әйтәләр, ой укыдык, ой шундый язасы килде, ой шундый язасы килде, сезне защит итеп бик күп хатын-кызлар әйтәләр, әйме? Язасы килде, но язмыйлар. Язмыйлар. Языгыз. Менә күрдегезме, язырга кирәк. Языгыз, кызлар. Кирәк. Давайте женскую канатландырырга. солидарность поддержите. Әйе, бүгенге тапшырудан соң һәр хатын-кыз Куркмагыз, языгыз. Понятно, сезгә дә тиганнары ул комментарийга набрасываться итәләр. Это нормально. Без бергә. Нормально. Без бергә. рәхмәт Эльмира, бүгенге тапшырубызга килеп, ихлас булуың өчен. Рәхмәт Шундый сезгә, кызлар. безнең өчен кызык булды, хәтта синең комментарийларны бу чынлыкта Эльмира алдан әзерләнмәде әлеге комментарийларны. Яңа гына ачып, теләсә кайсы пабликтан укыды. Алдан гына әзерләнгән булса, мөгаен әле бәлки анда тагы да Мин уйлыйм, иң мөһиме күңелдә тынычлык булсын. Ул синең күңелеңне тырнамасын. Юк, менә тими дисәң дә, әйме, менә күпме мин әйтик эшлим телевидениедә, анда белмим иде 2004 елдан алып. Әле дә ниндидер сүзләр әйтсәләр, син бит тырышып эшлисең. Бер кеше белми ничек сиңа әлеге эш бирелә. Һәм әгәр дә ниндидер начар сүз язалар икән, ул сине әлбәттә үтерми, әмма күңел рәхәт түгел, тырнап тора. Ник кирәк аны эшләү? Әйтик, сиңа да мәсәлән Минем беләсез, сүзләр минем ишеткән минусым бар. Минем сразу оправдываться итәсем килә, доказать итәсем килә. Юк, калай түгел. Менә хәзер уйлап күрәм, зачем, нигә, бер кемгә дә бер нәрсә доказывать итәргә кирәк түгел. Вот просто будь счастливой, Эльмира. Үземә шулай итеп тора, мин әйтәм, я позволяю себе быть счастливой. Әйтәләр бит әле, теге тешләгән елан, сине тешләгән еланның артыннан чабып, синең әйтмисең, мин бит не заслужила монан дип. Шуның кебек менә уйларга кирәк. Оправдываться. Жир бар бит, мин җирчелар янында җырлап торам, күңелеңә авыр алма. Тормыш түгел, алсу алма. Миңа ошады Эльмираның менә булай итеп, син лаеклы, бәхетле булырга юк. Әйдәгез бергәләшеп шул аффирмация Әйдәгез әле. Без бәхетле булырга лаеклы. Рәхмәт фәрештәләр. Без дә лаеклы, безнең тамашачыларыбыз да лаеклы. Эльмира Нагыймова да һичшиксез Лаеклы. лаеклы. Эльмира, синең елмаюың эчкерсез булсын. Күңелеңнән елмай, рәхәтләнеп елмай. Тормышың шатлыкка күмелсен, балаларың бәхетле булсын. Амин, амин. Дуслашып, Руслан белән дуслашып, күңелең Концертлар куя. балаларыңыз да Кем белгән? Безгә организаторыбызның әйдәгез сезнең совместный концертыгызны куйык әле, типа. Бомба. Татнефть аренда. Кеше вообще аптырашта калачак. Ну бу кызык. Кеше беләсез нәрсә әйтәчәк? Керамуддинов, балаларга акчаны бүләбез, потом все. Беләсез нәрсә әйтәчәкләр? Менә шушы 3 елда булган хәлләр, алар үзләре уйлап чыгарган сценарий дип әйтәчәкләр. Махсус уйлап чыгарганнар, карап пиар. Аннары кавышып концертны эшләп, шулай Кавышырга кирәкме? Күңелең тыныч булсын, күзләрең янып торсын, йокларга да вакыт тап инде, Эльмирочка, ял итәргә дә вакыт тап, күңелеңә авыр алма. Алга таба да иҗатың гөрләп торсын һәм башка әйберләр белән кызыксына башласыннар иде. Синең яңа җырларың белән, яңа концерт программаларың белән һәм әлеге темага шушы тапшыруда нокта куйык дигән теләктә бүген бик зор булачак. Рәхмәт сиңа. Нокта куярга кирәк шуннан да җитәр. Дуслар, кызлар, бер-беребезгә карата мәрхәмәтлерәк булыйк. Бераз гына солидарностьның татар сүзе дә юк бит, кызлар. Бармы солидарность? Теләктәшлек белдерик, бер-беребезгә карата йомшаграк булыйк, тормышны авырайтмыйк.
шундай иң яхшы теләкләрдә сау булашабыз. Исән-имин булыгыз, сау булыгыз. Сау булыгыз.